Алдагы кытлау хатын без Урта Терешка авылыннан алдык. Бүген үзенең матур тулган көнен гүзәл хатын-кыз Фатхуллина Ләйсән Зиннатулловна каршылый. Аны әлеге гүзәл бәйрәме белән яраткан тормыш иптәше Раил Кашафович, балалары Карина һәм Кәрим котлыйлар. Мин беләм, әле тагын 100 ел, 1000 төрле төбәктән эзләп йөрсәм дә, яраткан хатыным шикелле гүзәл кешене таба алмаган булыр идем, дип башлый хатын Раил. Үз бәхетемә, үзем күзләр тидерә торганмындыр, ләкин мин иң бәхетле кешеләрнең берсе. Мине ярата алган, бар назын кызганмыйча бүләк иткән җан ярым, Ләйсәнемне үз вакытында таба алып, үземнеке итә алганыма үземне мактыйм. Кадерлем, рәхмәт сиңа минем матур тормышым, тулы гаиләм, 2 баламда булган олы бәхетем өчен. Ләйсәнем бик уңган, тырыш. Өебездә һәр вакыт пөхтәлек тантана итә. Табында гел яңадан яңа төр тәмле ризыклар. Ләйсән гомердә тынгы белми торган кеше. Балалары өчен ул бик ягымлы әни. Кайнана-кайнатасы өчен мәрхәмәтле килен. Якыннары өчен кардәшлекне белгән сабыр туган. Авылда да аны хөрмәт итмәгән кеше бик аздыр. Сөйгәнем минем, алга таба да шушылай бер-беребезне яратып яшик. Бел, сөю сүзләрен көн сайын кабатламасам да, мин сине бик нык яратам. Кадерлем син минем, бердән берем, шатлыгым син, тормыш терәгем. Алтыным син минем, көмешем син, син бит минем, язмыш биргәнем. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга көмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гел көләш һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм мине сөендереп, 1000 яшә. Сөекле әниебез, без дә әтиебезнең сүзләренә кушылып, сине туган көнең белән котлыйбыз. Бар кылган игелегең өчен, балачагыбызны серле әкият итә алганың өчен 1000 рәхмәт сиңа. Әтиебез белән икәү алда да матур гомер итегез. Әнкәй, син бит безнең өчен якты кояш, нурлы ай кебек. Бәхет, шатлык, ныклы сәламәтлек, юлдаш булсын сиңа гомерлек. Матур сүзләр сирәк әйтсәк, барысы өчен гафу ит. Төннәрендә бу дөньялар синең белән якты бит. Без бәхетле балам дигән сүзне яратып дәшкәнгә әнкәбез. Һәр көнеңдә куанычлар гына булсак иде диеп сөеп әйтәбез. Кадерле Ләйсән Зиннатулловна, туган көнегез бәйрәменә яр өстәп, алдагы музыкаль бүләкне юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Яшьлегем таңында кабынган бер йолдыз, мәхәббәт илендә түгел мин ялгыз. Син минем язларым, син минем назларым, син минем җанымның яртысы. Син кояш, син айым, тормышымның җәе. Син бәхет, шатлыкның барысы. Күңелем аккошы булыйкчы гөл бергә. Атлыйкчы янәшә бергә без гомергә. Син минем язларым,
шатлыгының барысы, барысы. Bir tükülep jıyıla turmuşta bit bäxit. Yanda seni tuyul üzüde bir rəxət. Sen minin yazlarım, sen minin nazlarım, sen minin canımın yartısı. Sen koyaş, sen ayım, turmuşumның jayı. Sen bäxit, şatlыгының barысы, barысы.